Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгінгі шығарылышның төп темалары. Суд приставлары рейді 100 меңнен артық бурычны түләмәүчеләрне нәрсә көтә? Берут квитанции, оплачивают сами добровольно. В случае, если они уж не придут, то повторно выходим по адресу. Сезон тәмамлана. Нефтяник спорт мәктәбе ел йомғакларын ясады. Завоевали золотые медали среди сильнейших команд страны. Жырлы кеше, Бөгелмәнең сирдәшләр ансамбле моңлы көйләрен халыкка җиткерде. Дус коллектив, мен мында үземә энергия алып китәм. Бүген бердәм дәүләт имтиханы көне. Чыгарылыш сыйныф укучылары барысы өчендә мәҗбүри булган математикадан сынау тотты. Базы өлешен тапшыручыларга моның өчен 180, профильле математика биремнәрен үтәргә 235 минут вакыт бирелде. Әлмәт чыгарылыш сыйныф укучылары 23 май көнне беренчеләрдән булып тарих, химия һәм әдәбияттан имтихан тапшырганнар иде. Аттестациягә 847 укучы әзерләнә. Бердәм дәүләт имтиханы тапшыруның төп чоры 4 июльгә кадәр дәвам итәчәк. Чираттагы имтихан 30 майда әлмәтлеләр рус теленнән сынау тотачак. Имтихан нәтиҗәләре гадәттә 9-10 көн эчендә билгеле була. 3-4 көн эчендә риза булмаганнар апелляциягә бирергә хокуклы ди Әлмәт район мәгариф идарәсе начальнигы Ирина Павловская. Пишут 100% детей у нас. Кто-то пишет базовую математику, кто-то профильную. Результаты первые приходят примерно через 9 дней в личный кабинет ребенка, а официальные результаты в школу направляются через 10 дней от даты сдачи экзамена. В течение 3 дней апелляцию можно будет подать в школе. Коммуналь хезмәтләр өчен 100 меңнән артык бурычлары булган яшәүчеләрне нәрсә көтә? Суд приставлары җылылык, яктылык һәм башка коммуналь хезмәтләр өчен бурычлары җыелган халыкның фатирларына кереп, аларга бурычларын түләмәүнең хокукый нәтиҗәләре турында аңлату эшләре алып бара. Чираттагы рейд барышын безнең иҗат төркемендә күреп кайттым. Сүз Алсу Әхмәтҗановага. Рейдлар вакытында башкарма кагазлары булган барлык бурычлыларга бурычны 5 көн эчендә түләргә кирәклеге турында хәбәрләр бирелә. Әгәр бу вакыт узгач, хуҗа бөтен бурычны түләмәсә яки идарәче компания белән бурычларны бүлеп түләү турында килешү төзүмәсә, көчләү чаралары гамәлдә була башлый. Аларга милекне һәм банк счетларын кулга алу, чит илгә чыгуны тыю, шулай ук дәүләт файдасына бурыч суммасының өстәмә 7% алу керә, дип аңлата суд приставы Регина Сафина. Мы оставляем сначала повестки. Без башта чакыру кагазларын калдырабыз. Бурычлы кешеләрнең кайберләре чакыру алганнан соң безнең бүлеккә киләләр. Еш кына алар квитанциялар алалар, үз теләкләре белән түлиләр. Әгәр килмәсәләр, без кабат адреслар буенча йөрибез. Бывает частенько то, что они берут квитанции, оплачивают сами добровольно. В случае, если они уж не придут, то повторно выходим по адресу. Суд приставлары әйтүенчә, кайбер фатир хуҗалары торак өчен түләү мәсьәләләренә җаваплы карамый. Әлбәттә, сәбәпләр күп һәм алар төрле. Кайвакыт хуҗалар кыска вакытлы бурычлар туплыйлар, чөнки алар бинада вакытлыча яшәмәгән һәм түләү документларын алмаган. Шулай да араларында системалы рәвештә зур күләмдә бурыч туплаган фатир хуҗалары да бар. Если должник Әгәр бурычлы билгеләнгән булса, без милекне теркәү һәм кулга алу актын төзибез. Аннан соң акчалар акча җыючы оешмага күчерелә. Направляем на реализацию. Когда денежные средства поступают с реализации, денежные средства перечисляются взыскателю. Әлеге рейд уңышлы дип танылмады, чөнки бурычлар исемлегеннән бер генә фатир хуҗасы да ишекне ачмады. Алсу Әхмәтҗанова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Здравствуйте, судебный пристав, откройте, пожалуйста.
Әлмәттә су кыйыну сезонына әзірлік эшләре башланды. Жауаплы хезмәтләр шәһәр пляжын җәйге чорда эшкә әзерләү белән шөгыльләнә. Аңардан тыш калабызда быел кымда ял итү өчен тагын бер урын барлыкка киләчәк. Ул шәһәр су саклagычы территориясендә урнашкан. Хәзер биредә сулык төбен куркыныч предметлардан чистарту һәм тикшерү эшләре алып барыла. Белгечләр су пробалары алу турында да хәбәр ителә. Пляж инфраструктурасын әзерләүгә, шул исәптән коткару пунктларын җиһазлауга һәм кисәтү билгеләре айрым игътибар биреләчәк, дип хәбәр ителә районның рәсми порталында. Шулай ук пляжларда эшләүчеләрне коткаручылар әзерләү программасы буенча өйрәтәчәкләр. Куркынычсызлыкны арттыру өчен пляжлар видео күзәтү системалары белән җиһазландырылган. Татарстанда су кыйыну сезоны рәсми рәвештә 1 июньдә башлана, ләкин яз салкын чабылды, сулыклар җылынырга өлгермәде. Шуңа күрә су кыйыну сезонын ачарга әле иртәрәк. Әлмәттә драма театры артында урнашкан яктылык музыкасы фонтанының реконструкцияләүдә башланды. Бу эшләр Татнефть компаниясе ярдәмендә алып барыла. Бүген подрядчылар фонтан касәсен ремонтлап бетергән һәм плитканы алыштырган да инде. Насос җиһазларын алмаштыру этаплар башкарылачак. Беренче партияны 2 июньнән алыштыра башлаячаклар. Шуңа бәйле рәвештә фонтан монтаж эшләрен башкару өчен 1 атнага вакытлыча сүндереләчәк. Насосларның 2 партиясын урнаштыру августка планлаштырылган һәм аны үткәрү өчен шулай ук фонтанны 1 атнага вакытлыча сүндергә дә кирәк булачак. Яктылык музыкаль фонтаны 1 тапкыр халыкара балаларны яклау көне уңайыннан 1 июньгә җибәреләчәк. Яктылык музыкасы фонтанын реконструкцияләү эшләрен тулысынча нефтьчеләр көненә тәмамлау планлаштырыла. 2026 елда төзекләндереләчәк иҗтимагый киңлек өчен үз тавыш бирү өчен санаулы көннәр калып бара. Ул 12 июньгә кадәр дәвам итәчәк. Тавыш бирүдә калабызның 7 объекты катнаша. Әлмәт хастаханә шәһәрчеге Герсон урамындагы Риза Фахретдин урамыннан Тахиров урамына кадәр аралыктагы җәяүлеләр зонасы Шәмсенур паркы. Ватанны саклаучылар урамындагы Каенлык. Моннан тыш Түбән Мактамадагы Некрасов урамы буенча Совет урамыннан Будённый урамына кадәрге бульвар. Кәләй авылында һәм Сабанчадагы ял парклары. Тавыш бирү нәтиҗәсендә сайлап алынган объект уңайлы шәһәр мөхитен булдыру федераль проекты нигезендә төзекләндереләчәк. Нефтяник спорт мәктәбе нәтиҗәләре белән ортаклашты. 23 майда Әлмәтнең Нефтяник хоккей әзерлек үзәгендә 2024-25 елгы сезонга йомгак ясауга багышланган тантаналы кичә узды. Узган сезонда Нефтяник мәктәбенең яшь хоккейчылары Идел буе федераль округы беренчелегендә 1 юлы 4 комплект медаль яулый. Акбарс Нефтяник 2012 бронза, Акбарс Нефтяник ЮХЛ һәм Акбарс Нефтяник 2014 көмеш. Идел буеның иң көчле коллективы Акбарс Нефтяник 2008 таныла. Шул команда бераз соңрак Россиянең иң көчле командалары арасында бик абруйлы турнирны чемпионнар кубогын ута. Мәктәп тарихында беренче шундый ук алтын 1986-87 еллар сезонында яуланылган була. И мы в этом году впервые вот на этом льду поздравляли наших ребят 2008 года, которые первый раз, начиная с 1991 года, мы выиграли звание первенства Российской Федерации. Я хотел бы... Давайте поздравим. Әтиәниләрне, тренерларны һәм хоккей җанатарларын сезонның уңышлы тәмамлануы белән клуб президенты Ринат Шәфигуллин, Адамнар полилингваль мәктәбе директоры Илшат Яруллин, клубның спорт директоры Игорь Фадеев сәламләде. Кызыклы факт, ил чемпионатында мәктәпнең беренче алтынын нәкъ менә Игорь Михайлович үзе чыгыш ясаган 1971 елгы егетләр командасы яулаган була. Ә бу сезонда исә Андрей Игоревич Фадеев җитәкчелегендәге команда бу уңышны кабатлый. Фадеевләр гаиләсендә үзләренең хоккейга әтисе дә 2 улы да багышлаган. Шуңа күрә чын хоккейның ни икәнен белгән кешедән алган котлаулар барыннан да кыйммәт. Дорогие болельщики, дорогие родители, хоккеисты, почетные гости, разрешите от имени выпускников школы юношей 1971 года рождения поздравить вас с завоеванными медалями. Особые слова благодарности хотел бы сказать в адрес команды 2008 года Акбарс Нефтяник, которые завоевали золотые медали среди сильнейших команд страны.
2008 елгы яшүсмерләр командасы составында чемпион булган егетләргә истәлекле гравировкалы смарт сәгатьләр тапшырылды. Ә быелгы чыгарылыш укучыларының барысы да мәктәпне тәмамлау турында таныклыклар алды. Рәдифә Нугманова, Алик Павлов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Қолабызда хоккей матчлар жеңүчеләрен бүләкләү тантанасы да узды. Исегезгә төшерәбез. Уеннар 2 ел элек кеше нефть компанияләре эшче командалары арасында башланып китте һәм шунда ук хоккей сөючеләр арасында популярлык казанды. Рәдифә Нугманова тулырак сөйләр. 2024-2025 еллар Бушидо кубогы өчен хоккей матчлары сезоны үзенең якты финалына якынлашты. Икенче хоккей сезонында 4 команда катнашты. Шишма Ойл, Татойл Газ, Система Сервис һәм Милля нефть. Ярышларның барлык турларында да алар һәр алка өчен каты көрәш алып бара һәм җиңү өчен бөтен көчләрен бирә. Хоккей – это командный вид спорта, да? Один за всех и все за одного. Поэтому я бы хотел, чтобы в нашем турнире принимали большее количество команд, не обязательно малонефтяные компании. Система сервиса она не входит в орбиту малых нефтяных компаний. Хоккей ул команда уены, алга таба катнашучы командаларның тагын да күбрәк булуын теләр идем. Шуңа күрә үз командаларын тәкъдим итә алырдай коллективларны киләсе уеннарга чакырабыз. Бу безне берләштерә, безне яхшырак итә. Я считаю, что это здорово, потому что это культивирование здорового образа жизни, здорового мышления, целеустремленности. Собственно говоря, это сплачивает компанию, потому что вокруг команды крутится все. И болельщики, и спорт, и какие-то околохоккейные вещи. Все это объединяет и делает нас лучше и чище. Бу турнирда командалар осталыкларын, бердәмлекләрен һәм хоккейга чын дәртләрен күрсәтте ди оештыручылар. Уенчылар, тренерлар, хөкемдарлар һәм арена хезмәткәрләре бердәм ритмда эшләп, чын спорт бәйрәме атмосферасын тудыра алган. Мы не просто ходили, мы приезжали из города Азнакаево, мы болеем за нашего сына. Без Азнакайдан килеп йөрдек. Кечкенәдән хоккейга биргән улыбызның ярышларын калдырмаска тырыштык. Бу уеннарны да кабатланмас кичерешләр белән күзәттек. Бигрәк тә соңгы уен барышында. Эмоции зашкаливали, особенно последняя игра. Я до сих пор помню, как мы ходили здесь вокруг, то там, то всем болели. Это вообще очень здорово. Сезон дәвамында үз командаларына ярдәм итүче җан отарлар казанышларын һәм җиңүләрен билгеләп үтү өчен яңадан бергә җыелды. Мәртәбәле кунаклар сезонның иң яхшы уенчыларын бүләкләде. Иң яхшы капкачы итеп Татойл Газдан Ленар Саяров танылды. Система сервис командасыннан Дмитрий Майоров иң яхшы һөҗүмче, Шишма Ойл командасыннан Дмитрий Жирнов иң яхшы сакчы, Милля нефть командасыннан Даниил Казаков иң яхшы бомбардир булды. Сезонның җиңүчесе итеп Татойл Газ командасы танылды. Икенче урында Система сервис, өченчедә Шишма Ойл. Бәйрәм рухын Ярат кавер төркеменең чыгышлары да тулыландырды, балалар исә төрле остаханәләрдә катнашты. Аквагрим ясатты һәм анимацион программада күңел ача алды. Рәдифә Нугманова, Алик Павлов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 24-25 майда Әлмәт шәһәрендә кояштан яктырак нәфис гимнастика спорт түрі буенча төбәкара турнир узды. Монда Әлмәт һәм башка районнарның иң көчле гимнастлары көч сынашты. Чара 2 өлештән торды. Шәхси һәм гомуми физик әзерлек программасы, ягъни мәсәлән гимнастика күнегеләрен үтәү. Гимнастика ярышларында 3 яшьтән алып 14 яшькә кадәрге булган спортчылар катнашты. Соңыннан хөкемдарлар нәтиҗә ясап гимнасткаларга урыннар билгеләделәр. Матур бүләкләр, диплом һәм медальләр тапшырды. Шулай итеп, әлеге спорт түрендә сезон ябылды. Спортчылар ялга таралалар, көздән яңа көч белән җиң сызганып яңадан эшкә тотыначаклар. Бөгелмәнең татар мәдәният үзәгендә моңлы җырлар исеме астында моңлы җырлы кичә чарасы булып узды. Анда сирдәшләр ансамбленә йөрүчеләр үзләренең яраткан җырларын бөгелмәлеләргә тәкъдим итте. Чарада Айгөл Шәрәфиева булып кайтты. Моңлы җырларны Моңлы кичләр клубы әгъзалары башкара. Гүзәлия Рамазанова биредә 2нче елын. Клубка күңел ачу өчен җан ризыгы эзләп килгән. Кичләрен, ял көннәрен татар мәдәният үзәгендә уздырырга ярата. Репетицияларга еш йөрибез дип әйтә ул. Миңа барысы да ошый. Җырлау да ошый, коллектив та ошый, шундай дус коллектив.
Мен мында үземә энергия алып китәм. Гүзәлия Рамазанова чыгышын корарга дип бүген аның кайын атасы белән кайын анасы килгән. Алар Казахстанда яши. Бөгелмәгә кунакка кайтканнар. Татар җырларын тыңларга яратабыз дип сөйли алар. Без былтыр да килгән идек. Кайын анам татар иде. Ул татар җырларын башкарарга ярата иде. Аннан соң татар сүзләре казах теленә охшаш. Мәсәлән, чәй, сәй, барысын да аңлыйбыз бит. Ромашка уены чараның йөзек кашы. Һәр җырчы чәчәк тажын алып, аның артында язылган җырны башкара. Халык моңлы кичләр клубы чыгышын сагынып көтеп ала. Үзебезнең татар мәдәният җәйне йөргән артистларыбыз, җыр сөючеләребез бар. Алар ай сайын яңа җырлар әзерлиләр. Һәм шунда әйтергә кирәк, безнең үзебезнең тамашачыбыз бар. Әлеге очрашуда җыр, моң, яңа җырлар белән танышу, яңа җырчылар килеп чыга, алар белән танышу. Бөгелмәне бит инде өйрәнгәннәр теге урыслашкан шәһәр дип. Мин шушы сүзгә каршы килеп әйтер идем. Менә мондый моңлы кичләр клубы безнең Нефть регионында бездә генә эшләп килә. Кичәдә бөгелмәлеләр яңа җырлар җырладылар, рәхәтләнеп күңел ачтылар. Киләсе очрашу Сабан туенда. Айгөл Шәрәфиева, Ямьяхин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Моннан тыш сез үзегез дә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.